Мин Хилави Фрузил, Каратон урта мәктәбенең 8нче Б сыйныф укучысым. Кавла Тукай. Театр. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр. Яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр. Көлдерәдер, уйнатадыр. Тагын үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлен. Көләрсең көләрлек булса, булмаса еларсың. Күрерсең, тормышың нинди, җитешме? Җитеш булмаса, кай җитешми? Төзәтәсең шуны, тәкъмил итәрсең. Шулай шактый белем тәхсил итәрсең. Үсәр яхшылыгын, син яхшы булсаң. Җылы канлы итәр, вәхши булсаң. Мөкаддәс ул, бөек ул, ализат ул, тәмам хөр ул, вә бик киң ул, азат ул.